Идел Хакимов, Хайбулла районынан. 7 яшында әсәһез қалған Иделді Гүлсирә инәһе 4-нче бала итеп тәрбиягә ала. Иделдің хаулык мөмкинлектәре сикле булу аркаһында күп һынауҙар үтәргә тура килә гаиләгә. Бөгөн иһә Идел рух көсө өлгөһө, сәхнә йондоҙы, күп ижади конкурстар лауреаты. Афарин Иделгә, уның гаиләһенә. Хәйрикис, кадерле дуслар, хөрмәтле кунактар, балалар, барыгызга зур рәхмәт безнең байрамды уртаклап, ихласлап килгәнегез өчен. Идел Хакимовты без инде 5-6-7 ел хатта беләбездер. Ул бик күп конкурсларда катнашып, шул тиклем матур итеп үсеп килә, күз алдында үсте. Һәм әле ул һәр вакыт безнең менән, безнең байрамдарда катнаша. Һәм һез уның сәхнә артында үзең ничек тотканын күрһәгез икән. Уның күк егет, уның күк ир-егет кызларды хөрмәт иткән, алдан үткәргән, уларга урын биргән егетләрне безгә һирәк осратырга туры килә. Зур рәхмәт һиңә, Идел. Алда һиңә тик уңыштар гына. Спасибо за это мероприятие. Честно сказать, я не ожидал. Я недавно только сдал пробное ЕГЭ, и мне сказали, что вот пригласили тебя Бирешме. Я, честно сказать, был немного в шоке. И вот я сегодня приехал, стою на этой сцене. Спасибо всем, кто мне помогал. Спасибо организаторам. И с днем рождения, Тамыр. Зур рәхмәт, Идел Хакимов. Без һезнең барыгыз өчен дә шат бар.